Yıldızleme. Goroskop. Обожаю. Ну все. Bu атна уңышлы булырга охшаган. Сюрпризлар да вәгъдә ителә. Ләкин күңелсезлекләр дә уннан узмас. В смысле? Бурычка батырга мөмкинсез. Чо? Караклардан сак булыгыз. Ял итәргә баруны әлегә онытыгыз. Күп ошау сезне Сибиргә китерәчәк. Ләкин яхшы хәбәрләр дә бар. Сезнең шәхси тормышта бар да яхшы булыр. Шәхси тормышта бар да яхшы булыр. Хоть что-то. Сөйгән ярыгыз сезгә сюрприз әзерли. Йолдызлар, обожаю.